Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 7 май чаршәмбе көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкырда булганлыкта trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Пакистан Һиндстанның 6 айрым урынга һөҗүм оештыруын ким дигәндә 26 кешенең үлүен һәм 46 кешенең яралануын белдерә. Моңа җавап итеп Исламабад һава көчләренең 5 Һиндстан хәрби очкышын һәм берничә пилотсыз очу аппаратын төшерүен алга сөреп, Һиндстан һөҗүмен куркакларча һәм ят дип бәяләде. Равалпиндида таң алдыннан уздырылган матбугат очрашуында генерал-полковник Әхмәд Шәриф Чаудхри Һиндстанның 6 тәмәккә һөҗүм итү өчен төрле кораллар куллануын әйтте. Ул һөҗүмнәрнең Пакистан эчендә һәм Пакистан идарәсендәге Кашмирда булуын җиткерде. АКШ башы Дональд Трамп Һиндстан белән Пакистан арасындагы киеренкелекне ят хурлык дип бәяләде һәм вазгыятьнең тиз арада тынычлануына өмет белдерде. Ак йортта журналистларның сорауларына җавап биргән Трамп бу һөҗүм турында хәбәрнең Овал офиска кергәндә килүен әйтте. Трамп билгеләп үткәнчә, ике ил арасындагы озын һәм киеренке тарихны исәпкә алганда, күпләр мондый хәл булыр дип көткән. Газиздә тагын бер фаҗига. Йортсыз гаиләләр сыенган бер мәктәпкә Израиль һөҗүме нәтиҗәсендә ким дигәндә 31 кеше һәлак булган, дистәләгән кеше яраланган. Фәләстин гражданлык саклану хезмәте белдергәнчә, һава һөҗүмнәре Газаның үзәгендәге Бурейш качаклар лагерындагы мәктәпкә булган. Сүзче әйтүенчә, бу мәктәп дәвам итүче Израиль сугышы аркасында йортларын ташлап китәргә мәҗбүр булган күпләр өчен сыену урыны булган. Фридрих Мерц парламентта үткән драматик икенче тур тавышка куюдан соң Германияның яңа канцлеры итеп сайланды. Христиан демократик берлеге фиркасы рәисе 69 яшьлек лидер беренче турда уңышка ирешә алмаса да, икенче турда зарур булган 325 тавышны җыя алды. Ул хәзер үзәк сул социал-демократлар белән берлектә коалиция хөкүмәтен җитәкләй һәм вазифасын канцлер Олаф Шольцтан кабул итеп ала. Төркия күзләү оешмасы көндәлек әйберләр итеп күренгән шартлаткыч җиһазларны үз эченә алган тагын бер яшереп планны фаш итте. Бу юлы пейджерлар һәм зарядка җиһазлары. Сабах газета мәгълүматларына караганда, Төркия милли күзләү оешмасы 2024 елда Истанбул аэропортындагы тозакны фаш итте, әмма бу хәбәр яңа гына билгеле булды. Конфискацияләнгән җиһазлар Гонконгтан килгән һәм Ливанга китәргә тиеш була. 1300 пейджер һәм 700 артык зарядка җиһазларының барысы да кухня комбайны дип язылган тартмаларга бик яхшылап яшерелгән була. Иран рәсми затлары күрше ил Гыйрактан килгән кым бураны аркасында көнбатыштагы 7 вилаятта мәктәпләрнең һәм офисларның ябылуына карар бирде. Якынча 13 миллион кешене идән чыкмаска кисәткәннәр. Хузистан, Керманшах, Илам һәм барлык Көрд вилаятларында кым бураны күзәтелде. Керманшах, Илам һәм көньяк батыштагы Хузистанны да кертеп берничә вилаятта дәүләт һәм шәхси тармак офислары ябылган. Төньяк көнчыгыштагы Зенҗан һәм көньяктагы бу шәһәргә дә кым бураны килгән. Тәһранның якынча 1100 чакрым көньягында урнашкан бу шәһәрнең һава сыйфаты индексы сишәмбе көнне 108 иде. Бу күрсәткеч бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы тарафыннан кабул ителә торган дәрәҗәдән 4 тапкырга күбрәк. Иран метеорология рәсми затлары бу шартларның Гыйрактан Иранның көнбатышына таба хәрәкәт итүче зур кым буранына бәйле булуын белдерде. Дәүләт телевидениесе кайбер төбәкләрдә Иракны күреп булмавын җиткереп, кешеләргә идән чыкмаска чыккан очракта битлек кияргә киңәш итте.
Авропа Берлегендә Сүрияләрнең сыйыну мөрәҗәгатьләре февраль аенда соңгы 10 елдагы иң түбән дәрәҗәгә düşте дип хәбәр итте шәршәмбе көнне Авропа Берлегенең сыйыну агентлыгы. Авропа Берлегенең сыйыну агентлыгы мәгълүматларына күрә, февраль аенда 27 илне үз эшенә алган блок Швейцария һәм Норвегия белән бергә Сүрияләрдән 5000 мөрәҗәгать кабул иткән. Бу исә узган ай белән чагыштырганда 34%-ка кибрәк. Сыйыну турындагы соңгы саннар башка төбәкләрдә тотрыклыкның Авропа өчен никадәр мөһим булуын күрсәтә дип белдерде Авропа Берлегенең мөхаҗирләр комиссары Магнус Бруннер. Сүриядә күп еллар хакимияттә булган Бәшәр Әсәд илдәге оппозиция көчләре тарафыннан 10 елдан артык дәвам иткән ватандашлар сугышыннан соң декабрь аенда бәреп төшерелде. Берләшкән Милләтләр Оешмасы мәгълүматларына караганда, чит илләргә сыенган 100 меңләгән Сүрияле шуннан бирле үз йортларына кайткан. Гомумән алганда, февраль аенда Авропа Берлегенең 27 иле белән Швейцария һәм Норвегия якынча 69 мең сыйыну мөрәҗәгате кабул иткән. Бу исә 2024 елның октябреннән башлаган кимү тенденциясын дәвам итә дип белдерде Авропа Берлегенең сыйыну агентлыгы. Сүриялеләр озак еллар буе иң күп мөрәҗәгать итүчеләр булып саналса да, февраль аенда 3нче урында булган. Алардан алда Венесуэла һәм Әфганстан ватандашлары тора. Франция иң күп мөрәҗәгать кабул иткән ил булган. Аннан соң Испания һәм еллар буе иң популяр юнәлеш булган Германия килә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Кайсы ата-ана кызы кояш баюын күрсен өчен күзләрен бирмәс. Бу сүзләр Крис Раевныкы. Аның кызы тумыштан сукыр. Күрү тумыштан сукыр булган сабый өчен гомумән бер төшенчә түгел. Аларның тирә-як дөньяны тасвирлау өчен бернинди визуаль хәтере юк. Алар тормышны тавыш, кагылу, ис һәм тәм ашатыялар. Ләкин искиткеч бер медицина ысулы сирәк очрый торган генетик авырудан интеккән балаларга күрү сәләтен кайтарырга мөмкинлек тудыра һәм сукырлыгын төзәтеп булмый дигән гаиләләргә өмет бирә. Бүген без ген терапиясе хакында сүз алып барабыз. Бу тапшыру 2025 елның 24 февралендә басылып чыккан медицина ачышы нәтиҗәсендә сукыр балалар беренче тапкыр күрә ала дип аталган мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Ретина, ягъни шелтәр катлау безгә әйләнә-тирә дөньяны күрергә мөмкинлек бирә. Шелтәр катлау күзебезнең артында урнашкан, яктылыкка сизгер булган тукыма катламы. Ул камера пленкасына охшаган. Яктылык шелтәр катлауга бәрелгәндә фоторецептор дип аталган махсус күзәнәкләр бу яктылыкны баш мигезгә җибәрелә торган электр сигналларына әйләндерәләр. Шелтәр катлау нормаль эшләмәгәндә кешеләрдә күрү проблемалары булырга мөмкин. Шундый хәлләрнең берсе тумыштагы Лебер амаврозы дип атала. Ул туганнан башлап күрү начарлануга сәбәп булган җитди генетик авыру. Тумыштагы Лебер амаврозы булган кешеләрдә шелтәр катлауның яктылыкны тойган фоторецептор күзәнәкләре нормаль эшләми. Алар рәсемне, сурәтне эләктерә алмый. Бу җитешмәгән яисә зәгыйфь ген нәтиҗәсе булып тора. Шуңа күрә сурәтләр барлыкка килми. Тумыштагы Лебер амаврозы нәселдән килә. Ата-аналардан балаларына ген аша күчә. Аны китереп чыгарырга мөмкин булган ким дигәндә 19 төрле ген мутациясе бар. Тумыштагы Лебер амаврозы булган балаларның гадәттә күрү сәләте бик шикләнгән. Кайчагында алар яктылык белән караңгылыкны гына айыра ала. Ләкин гомерләренең беренче берничә елында алар бу аз гына күрү сәләтен дә югалталар. Бу бер айлык булганда шул сирәк очрый торган авыру диагнозы куелган яшь кыз Ханнаның хикәясе. Филадельфия балалар хастаханәсе белән үткәрелгән интервьюда Ханнаның әти-әнисе аның авыруы турында сөйләделәр. Ханнаның әнисе авыру турында беренче тапкыр ишеткәндә моны тулысынча аңламауларын әйтә. Ләкин Ханна күрү сәләтен кире кайтару өчен хастаханәдә ген терапиясе күргәч, барысы да үзгәрә. Ханнаның әти-әнисе әйтүенчә, бу бик гади процедура. Ул 1 сәгать тирәсе бара һәм күзгә минималь инвазив инъекция кертелә.
Дәвалау зарарланган генның сәламәт күчермәсен күз артына инъекциялау ярдәмендә башкарыла. Максат ялгыш генны сәламәт генга алмаштырып, шелтәр катлауның яктылыкны сизү сәләтен яңадан башлату. Ләкин Ханнаның хикәясе бердән-бер түгел. Тумыштагы лебер амаврозы белән авырган балалар дәваланганчы яктылыкны караңгылыктан гына аера алалар иде. Терапиядән соң исә алар йөзләрне таный, әйберләрне аера һәм хәтта төсләрне күрә башлый. Кайбер балалар укырга һәм язарга да өйрәнделәр. Күп кешегә бу гади нәрсә булып тоелса да, бу балалар өчен буларны моңа кадәр күз алдына да китереп булмый иде. Бу процедура Лондондагы Great Ormond Street хастаханәсендә дә башкарылды. Хирурглар АКШ, Төркия һәм Тунистан 1-2 яшьлек балалар белән эшләделәр. Англиядә бу тикшерүләрне Мортфилс күз хастаханәсендә шелтәр катлау хирургы һәм UCL офтальмология институты профессоры Джеймс Байнбридж алып бара. Ул нәтиҗәләрнең бик өметле булуын белдерә. Гаиләләр берничә атна яки ай эчендә үзгәрешләрне күрделәр. Хәзер Англия тикшеренү төркеме балалар санын арттырып, эшчәнлеген тагын да киңәйтә һәм бер көн бу дәвалау усулы генетик сукырлыктан интегүчеләр өчен киң таралыр дип өметләнә. Моннан тыш, UCL-дагы төркем һәм партнерлары бу терапияны лицензиялау өчен бик тырышалар һәм тиздән ул Англия һәм бөтен дөнья балаларына биреләчәк дип өметләнәләр. АКШта азык-төлек һәм дарулар идарәсе тумыштагы лебер амаврозы өчен күренү торгызучы Лукстурна исемле ген терапиясын раслады. Бу процедура балаларга кабат күрергә булыша. Аларга әти-әниләрнең йөзләрен һәм күзләре булган күпчелек кеше өчен гади булган әйберләрне күрергә мөмкинлек бирә. Ләкин иң мөһиме, бу аларга үз-үзенә ышаныч һәм бәйсезлек бирә. Аларга моңарчы күз алдына да китереп булмаган дөнья ача. Бүгенгә менә шулар, тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бу тапшыру ТРТ Вордта басылган медицина ачышы нәтиҗәсендә сукыр балалар беренче тапкыр күрә ала дип аталган мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Ногайча нәсихәтләр. Аяулы тыңлаучыларımız, bu yuma kuru direk ilagan baresinde söz bardıramız. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in meşitinde kuru hurma tereginden bir direk bar edi. Peygamber aleyhisselam yuma namazlarında hutbe okuganı vakit soga tayanar edi. Soňu sahabe dep tanıngan, Paygambardın dostları, hak olardan razı bolsun, Paygambar Muhammed aleyhissalat vesselam em hutbesini okusun, em yamagatka aytiyagını üstünde söylesin dep bir eki basamaklı minber yasagan edi. Bir yuma namazında Peygamberimiz aleyhisselam hutbe üçün ol minberge şıkkanda erkimlerdi ayretke sürgön bir ismi oldu. Hazreti Peygamber'den aleyhisselam burunguda tayanganı kuru hurma diregi aynı bir tüyödöy inley berip yıladı. Em direktin yılaganın
bäri yamaga tıngladı. Soňu Paýgambar aleyhisselam direk kasına kelip, kolunu ol yılagan direk üstüne salıp, soga teselli berdi. Paýgambardyn aleyhisselam sözünden soň kuru direk derakap yılaganyň taslady. Ene sosu mucize Paýgambardyn bir neşe aleyhisselam üýkön mucizelerinden em abraýlysy bolup ol meşitte namaz kılgan, üýkön yamagat işinden bek köp sahabe betten berkitilip bizlergeşe eş awusbaý keledi. Sahabedey Tura sözlü, em Turalıkpan abraýly, mübarek bir yamagat, bir zatly kabar berse, sonun Turalygynda eş bir vakyt şek bolmaýdy. Ayrıyeten sahabedey ötürük aýtbas ademlerdin bergen kabarlaryna bek Tura bolgan sebep, din ilminde mütevatir degen at beriledi. Mine sosu mucize mütevatir kasiyetimen ta bizlergeşe keledi. Ziyadası so mucizedi abraýyndan üçün bek köp insan biledi. Ene sosu mucizedi sahabedin üýkönleri, en ataklı alimleri 15 yolman ayta berip, başkalarga vekil bolup, özlerinden soňun kelgen, tabiin de bilingen mübarek ademlerge awustyrmaý bildiredi. Tabiindin işinden yüzlögen alimler em arttan kelgen insanlarga ol üçünlöý mütevatir mucizedi kabar beredi. Soňu Buhari em Müslim degen bek abraýly, syýly hadis alimleri em başka tanıngan Tura hadis kitaplary Paýgambardyn aleyhisselam sözlerini anane degen yolman hadislerdin baştan soňga aýtuşlaryn bildirip, kaýsy alim şu hadisdi aýtgan bolsa atlaryny her birewini bir yazıp arttaky zamanlarga namübarek mucizedi bizlergeşem yetkeredi. Naw barede bilingen 15 tane rivayetten bir kesegini endi tömönde açsak bolady. Sosu namlı mucizedi aýtganlardan birevi Medineli Müslümanlardan Ansar degen sahabeden
Allah razı olsun ondan, Hazreti Cabir boladı. Mine aytkan sözleri. Resul-i Ekrem Muhammed aleyhissalatü vesselam hutbe okuganı vakit cizin nahlide baytılgan kuru direkke tayanıp hutbesini okur edi. Minber yasalgan son minberge şıkkanda kuru direk birdenbirge ağır ayak tüyödöy iňilep, davis verip yılamaga başladı. Nav hadisti aytkanlardan birevi hem Paygambardın aleyhissalatü vesselam hizmetçisi Enes edi. Allah ondan razı olsun. Ol direktin yılavı baresinde bizlerge nav sözünü aytadı. Sosu kurugan direk aynı camızday yıladı. Hatta yılagan tavisten meşit sengildep sallandı. So barede aytılgan başka hadislerde tağı inşallah keliyek yuma açsak bizge nimet boladı. Sağlıkpan kalınız. Nogayça nasihatler. Efirde Türkiye ovazı. Muhtaram tamaşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindeki topşuları şuşun bilen ahırına yaqınlaştı. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan gündüzgi saat 1'de 16 metrli qısqa dolqının 17.615 kilo kesişliğinden Türksat 3A hem Türksat 4A yerişine bilen 3 tapqır w.trt.net.tr yonsızlık Tatarca internet adresi aşı Vot is radio kanalından topşular. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kişke 8:40 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişleri bilen 3 tapqır w.trt.net.tr yonsızlık Tatarca internet sahifesi aşı Vot West radio kanalından tağınlansız. Elige biz sizin bilen sağlaşabız. Efirde kilesi uşaşığa kadar.